Зор ТВ телеканалы тәкъдим итәде. Навруз байрамыга азиз мухлисларыбыз өчен мерасы үзебез булышып аларбызмы? Зор ТВ телеканалыдан. Ва. Ассаламу алейкум. Кечиресезләр, чакырдырган экәнсез. Ой, кана ише башла. Әле кеп атып китәсез. Дуа бисмиллаһ. Ой, угылып китсе. Ой, Сайл уч бадий фильма. Ано, халамызларны келтириңләр. Ким булар? Ата-анасыдан хабар алмый дигән ялан аяклар. Нимә кылай шахым буларны? Мен каттан беләм. Селләрне ертәгә башың кетәде. Шәй әңгли белдеме? Устан! Ева черек. Майкл Джексон арвах йөрүп чөт. Гапор җим тур. Мен чыгып хәзер журналистлык интервью бирә барамы? Һәммә ядан гап сүз бу миш-миш кеп алып кетәсезләр. Атыям мен бу. Шәхкә бакырмак. Тез күндә. Охшап ертәләрдә эшләмәгәнсез? Зур ерте ятаканбыз. Фақат Зур ТВ-да. Наврозин белән мигәҗән. Үткәзеп йөбармайбыз.